Чираттагы кутлау сәламебез Татарстан баш каласы мәркәзебез Казан шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Казан шәһәрендә гомер кичерүче Гөлия Ринатовна Шакирова каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан котлап, туган якларыннан назлы сәламнәрен әнисе Тәнзилә Тагировна Исхакова. Казан шәһәреннән апасы Люция, тормыш иптәше Дамир, балалары Илназ һәм Амира. Яңа Зимница авылыннан апасы Тәүхидә, тормыш иптәше Абдулхак, кызлары Галия, тормыш иптәше Радик һәм уллары Газинур. Ульяновск шәһәреннән абысы Рафик, тормыш иптәше Румия, уллары Руслан, тормыш иптәше Гүзәл, уллары Радик. Новоспасск бистәсеннән апасы Рәфика, кызлары Рузалия, тормыш иптәше Саша, Юлия, кияве Иршат, оныклары Самира һәм Аиша. Улы Динар, тормыш иптәше Илмира һәм оныгы Амир. Нагаткинадан абысы Рәис, тормыш иптәше Рәкибә, балалары Раил, тормыш иптәше Наилә, оныклары Расул һәм уллары Асхат ихластан котлыйлар. Әкрен генә искән назлы җилдән без сыралдык сине котларга. Эзләп табып, безнең исемебездән башларыңнан балам сыпарга. Тормышта миңа Аллаһым ике бәхетемне, ике кызымны бүләк итте. Икесе дә алар мине бүген шатландырып, бәхет теләшеп яшиләр. Гөлиям минем балачактан ук бик җитди, куйган максатларына бар киртәләр аша үтеп ирешүче. Гөлиям минем йомшак күңелле, ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыем. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Үз тормышында, гаиләсендә яраткан хатын, сөекле әни һәм хөрмәт иткән килен булып яши. Яраткан оныгым Камалияны, киявем Альберт белән алар күркәм итеп үстереп киләләр. Мин аның тормышына сокланам. Йөземә кызыллык китермичә, матур яшәве өчен рәхмәт әйтәм. Балакаем, кызганыч, икегез дә янымнан ярак яшисез. Шуңа күрә сезне кунакка кайтуыгызны мин зур бәйрәм итеп көтеп торам. Белегез, мин сезнең хакта уйламыйча бер мизгелдә үткәрмим. Дугаларымда сезгә бары исәнлек, саулык сорыйм. Бүген дә мин чыктым олы юлга. Килмәсләрме диеп кызларым. Йөрәгемне шатландырыр иде, күрсәм әгәр мин оныкларым. Якыныбыз, бүген туган көне. Без телибез ихлас күңелдән. Ни бар борчу болытлары китсен синең башыңдагы күңелнән. Син туганнар өчен бик ягымлы. Кардәшлекне белгәнсең әле без. Шын йөрәктән сиңа якыныбыз, бары бәхет, уңыш телибез. Һәр вакытта синең табын кырган, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар туган, кардәшләрең сине, белгелия, бик нык ярата. Рөхсәт итсин, бәйрәм белән котлап, җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә. Булыр бездән бүген бүләкләр. Кадерле Гөлия, әниегез һәм барча туганнарыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз. Бәйрәмегез көнендә кәефегез күтәренке булсын. Алдагы җыр аны күтәрергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
теләкләр, кабул булсын, чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.